TMTV. Selam dostlar, Tatmistv телеканалында шоу «Біз тапшыруы». Һәм бүген татар эстрадасы яңалыкларын сезгә мин, Айгөл Рахимова җиткерермен. Киттек! Бу атнада танылган җырчы Чәчкәнең туган көне булып узды. Ләкин ни кызганыч, җырчы аны хастаханәдә каршылады. Кызыбыз Весна авырды, температурасы югары булды. Төшерә алмый тилмердек. Шуңа күрә хастаханәгә эләктек, дип сөйләде җырчы. Ләкин моңа карамастан Чәчкә зарланмый, туган көн уза да китә. Иң мөһиме, балалар сәламәт булсын ди. Чәчкәне узган туган көне белән котлап, Веснаның тизрәк терелүен теләп калабыз. Татарча солянка проекты тамашачысын сөендерергә ашыга. Аларның чираттагы концерты 9 февраль көне филармония концертлар залында узачак. Иң популяр җырлар, сез яраткан артистлар барысы да бер сәхнәдә. Сез бу көнне безнең белән булырга тиеш. Килегез, көтәбез. Гүзәл Уразова Instagram шилтәрендә күңелсез хәбәр җиткерде. Аның тормыш иптәше, танылган җырчы Илдар Хакимов клип төшергәндә егылып җәрәхәтләнә. Һәм шул сәбәпле әлегә концертларда катнаша алмый. Илдар бирешми, озакламый, сәхнәгә чыгам дип язган җырчы үзенең аккаунтында. Без дә Илдарның тизрәк терелүенә ышанып калабыз. Сак булыгыз, дуслар! Февраль бәйрәмнәргә бай ай. Аларның берсе Изге Вәли гашыклар көне. Шул уңайдан гадәттәгечә 14 февраль көне Изге Вәли дискотекасы узачак. Сөйгәнегезгә бүләк таба алмасагыз, билетлар алырга ашыгыгыз. Ялгызларга парларын табу өчен бу шулай ук яхшы мөмкинлек. Мәхәббәтенең күңелле уздырыгыз, дуслар. Хәзер татар эстрадасында үз юлын яручы, үзен шәп алып баручы буларак таныткан Алмаз Мирзаянов белән репортаж карыйбыз. Аның шәхси тормышы белән танышырбыз, иҗади планнарын белербез. Дамир Зиннатуллин аның белән кызыклы әңгәмә корган. Репортажны карап китик. Дуслар, кыш көне күңел ачу чаралары бик күп. Сноуборд, тимер аякта йөрү, чан ашу. Без бүген чаңгыларны сайладык. Бүген без Дебияз авылында урнашкан каскад комплексына килдек. Безнең кунагыбыз буш вакыты барлыкка килгәндә һәр вакытта да тауга ашкына. Ул да булса инде сез аның җырларын, клипларын беләсездер. Ул да булса аның белән без бүген якынрак танышырбыз. Татар эстрадасының талантлы җырчысы, алып баручысы, популяр артист Алмаз Мирзаянов. Сәлам. Сәлам достым, исәнмесез? Нишкәләр? Әйбәт, Аллаһка шөкер, рәхәт. Алмаз, бу сезонда инде тау чаңгыларына басып өлгердеңме әле? Бу сезонда дөрестән дә бер генә тапкыр бардым, ләкин 2 көн булдым һәм бик канәгать. Тау чаңгылар белән кайчаннан бирле таныш? Инде кем сине өйрәтте әлеге чаңгыларда шуырга? Бик кызыклы гына килеп чыкты ул 4-5 ел элек бер кыз белән. Аның күңелен яулыйсым килде инде. Аныңа иптәшкә бардым тау чаңгысында шуырга һәм шуа белмим. Шуып караганым юк иде дөресен әйткәндә. Ул бик оста шуа торган кеше буларак. Охо, диде дә төште дә китте. Мин басып калдым. Бу чаңгы артка да бара, алга да бара. Җыгыласы да килми. Аның янында кыенсыну да бар бит инде. Егет кеше бит инде шулай да. Узак итеп карап тордым тауның башында. Арттан беравыз килеп, "Давай, җегет, монда чират җыясың." Бөтен кешеңне җыйда, бисмилlah әйтә шу инде син дип әйтте. Шуңа беренче тапкыр тауны 40 минут төшкәнемне хәтерлим. Хәзер 1 минут тирәсе. Дуслар, бүген инде без Алмазның тау чаңгыларында ничек шуганын күрербез. Хәзер без тауга менербез, аннан соң инде безне җанлы аралашу көтә. Алмаз Мирзаянов белән аның турында якынрак белербез, аның белән якынрак танышырбыз. Әйдә, киттекме? Әйдә. Каскад комплексында гадәттә кемнәр шуырга ярата, кемнәр килә, кемнәр яшь була? Монда бөтен яшьләрдә шуалар, яшь балалардан өлкәннәргә хәтлек шуалар. Достар, бу безнең инструкторыбыз, ул да булса инде каскад комплексының инструкторы Илшат. Безгә нәрсә эшләргә ярамый, нәрсә эшләргә кирәк? Нинди булса безнең өчен махсус кагыйдәләр бармы? Алмаз безнең йөри белә, шуа белә, мин дә беләм. Нәрсә, нинди киңәшләрең бар? Киңәшләр главный курыкмаска, үзенне куе тотып, тауны
төшерергә кирәк инде шул самый главный шулсы. Курыкмасам, бирелмәскә деген тагы шулай. шусам үзең тырышсаң, бөтен булып чыга. Шулай ук әле без Илшат монда балаларны да күргән идек, алар анда шуалар, төшәләр, менәләр. Монда балалар күп иде. Монда дәресләр үткәрәләр менә мәктәптә. Мәктәптән балаларны үзебезнең инструкторлар белән алып төшәләр дә, өйрәтәләр, шусын инде кайтарып куялар. Алмаз, безгә дәресләр кирәк булса, безне Илшат өйрәтәчәк. Булачак. Алайса, әйдә, киттек. Алмаз, инде рәхәтләнеп шуды, хәзер синең белән аралашып алсак та була. Гомумән ничек хәлләр, нәрсәләр майтарып йөрисең икән? Нәрсә эшләп йөрисең? Evet, Allah'a şükür нормально. Нәрсә эшлим? Таушудык менә. Анарсың инде шәй ичәбез, син бәс яшып аралашып утырабыз, бер рәхәтлек китерер дип уйлыйм, шуңа күрә әйдә сорауларың. Гомумән тормышта нәрсә эшлисең? Нинди эшләр майтарасың? Иҗатта шуның турында сорыйсың килә. Әлегесе мәлдә бераз гына иҗаттан бәйрәмнәрдән, мәҗлесләр үткәрдән, концертлардан бераз гына ял ясадым үземә. Чөнки тавышка да кирәк ял бераз алдагы булачак концертларны оештыру эшләре белән дә шөгыльләнергә кирәк. Концертның администраторлар, директорлар группа юк. Теге кайбер кешеләрдә 25 кеше эшли бит. Бу эш үземнең генә кулымда, шуңа күрә барысына да үзем барам, үзем йөгерәм. Шуның белән шөгыльләнгән бүгенге көндә рекламалары, раскруткалары, ротациялары, афишалар, билетлар таратулар да үзем. Ялгышмасам 17 февраль синең үзеңнең сольный концертың булачак. Аның турында бераз соңрак сөйләшербез. Инде хәзер синең белән танышып китәсем килә. Кайсы яклардан син, әти-әниләрең кемнәр? Гомумән кичкенә генә үзеңнең турында информация биреп ал әле. Шулай дип әйтәсем килә. Табигаты буенча һәм кешеләрнең тыйнаклылыгы һәм үзенчәлеге буенча иң Татарстанның иң матур һәм үзенчәлекле районыннан, Мөслим районыннан мин һәм шуның белән горурланып әйтәм һәм яратам үземнең якны, үзебезнең кешеләрне тиздән алай берсә сагынып шулай үзебезнең якта да концерт куярга исәпли без. Әти-әниләрең турында да ишетәс килә. Кайда эшлиләр? Гомумән нинди өлкәдә сөйлә? Мөслим районының Татбүләр авылында яшәп гомер итәләр бүгенге көндә. 38 ел ярым яшиләр. Мин концерт сайын сөйлим алар турында, алар белән булган кызыклы вакыйгалар турында. Һәм алар бүгенге көндә икесе дә пенсиядә, лаеклы ялда, шулай да безнең әни балалар бакчасында эшләвен дәвам итә дисәм, ул 35 ел буена мәктәптә хезмәт куйган кеше, укытучы, хәзер балалар бакчасында эшли. Минем уйлавымча, син инде күп кенә артистлар кебек кичкенәдән артист булырга хыяллангансыңдыр, әйме, шулаймы? Бар иде андый хыял. Артистлык буенча гына түгел, мин гомумән медицина өлкәсендә дә үземне күрәдерим, ничектер хирургларга карап мин сакланадырым, кешеләргә ярдәм итү һәм ул турыдан-туры кешегә ярдәм итү, уже скальпель белән һәм дә аның гомерен саклап калу буенча. Бу артистлык хезмәтендә дә мин нәкъ менә шундый ук хезмәтне барыбер да күрәм. Кешеләргә менә гади генә чыгып чыгыш ясау түгел, чыгышың аркылы син аның күңелендәге яраларын беразна дәвалый алсаң, аның күңеленнән дир матурлык, рәхәтлек, яшәүгә дәрт кертә алсаң, шул ук табиблар хезмәтенең бер өлеше бардыр дип уйлыйм. Шуңа күрә мин ике яклап та бу юлда булуыма канәгатьмен. Әти-әниләрең гомумән синең белән иҗат белән шөгыльләнүгә ничек карыйлар иде? Хәзер ничек карыйлар? Кичкенәрәк чакта әйткәннәр дә булды инде, нәкъ менә әти тарафыннан да алай ничек дип әйтим, бик хопламаган шикелле уйлары бар иде. Теге нормаль эшлә, ират эш хезмәте булсын дигән шикелләрәк әйткән сүзләрдә бәлкем булган сыман истә калган минем. Әнидән инде минем бөтен хыялыйлык, бөтен табигатькә булган гашыйк булу, бөтен фантазиялар барысы бергә аны мине күзәткән кешеләр беләләр бит инде һаман да орманнарда, болыннарда чәчәкләр арасында сикергәләп йөргән теге чәчәкләрне фотографиягә төшереп, теге мин аны концертта әйтәм, ни дип инде Бык Фердинандка охшаган дип әйтәләр инде мине иногда.
Шулай да әни минем бик матур итеп картиналар ясый. Бик күп итеп шигырьләр яза, бик матур шигырьләр. Һәм авылдагы мәдәният дөньясында да кайный. Әти яклап та юк дип әйтмим. Әтинең бик матур итеп җырлаган икән дигән сүзләрен миф булып кына без беләбез, ләкин ул аны безгә күрсәткән юк. Әле күптән түгел генә, әле өлкәнә башлады дип әйтимме, бергәләп җыелышып табыннар артында утырганда безгә кушылып җырлый. Әкрен генә булса да. Баштан ничек йөриләр? Куллар ычкынмый, атлаган сайын чупыр-чупыр киләләр. Ул матур сүзләр, кирпем, куяным, песием бер хайванда калмый. Өйләнеп бер 4 елдан соң карыйм, куллар ычкынган, салкын караш ташланган, теге хайваннар зурайган. Алмаз 2018 елга хәтле инде мин сине шахсан мен һәм инде тамашачылар күбрәк алып баручы нәфис сүз остасы дип белә идек. Ләкин инде 2018 елда сине җырчы итеп тә таный башладык. Менә кайчаннан бирле ни өчен син җыр өлкәсенә керергә булдың икән? Мин менә дөрестән дә аны җыр өлкәсендә эшләүче дип кенә әйтер идем бүгенге көндә. Җырчы дигән исем бик зур исем бит ул. Андый исемне алу өчен тамашачының, халыкның һәм инде әлбәттә шушы өлкәдә эшләгән кешеләрнең русча булайын, признаниесе кирәктер. Танулары кирәктер. Ничек дип әйтим? Алып баручы булып эшләдем. Алып барган вакытларда да, дәврдә дә җырлар башкардым. Ләкин мин үземне җырчы буларак кайчанда булса халыкка тәкъдим итәсе җырларым буласын белдем һәм алар минем күңелемдә килде. Мин әзгенә аңа нигез салып килдем. Ул җырлар минем бүгенге көндә чыккан җырлар. Алар тора салып кына бүгенге алып ясалган җырлар түгел. Алар 5 ел элек, 6 ел элек, кайберсе дә хәтта 10 ел электә эшләнә башлаган эшләр. Ул хезмәт итеп кабул итәргә кирәктер. Аларның һәрберсенең үз тарихы бар. Ни өчен җырлыйсы килде? Минем шулай ук хыялым концертлар куясы килә иде. Үземнең концертларымны тамашачыга әйтәс килгән фикерем күбәйде һәм башкаларның концертына сыймый башладым бит. Үземнең генә кирәгем бар микән дигән уйлар булды. Һәм тәвәккәлләп, миңа инде күптән әйтеп килсәләр дә, минем үземнең генә фикерем түгел бу. Мин тойдым, сиздем. Бүгенге көндә социаль шелтәләр аркылы кешеләрнең мөнәсәбәтен тоеп була. Аларның биргән көченнән, аларның әйткән сүзләреннән җыелып, мин багажымны туплап, бигрәк тә дусларының, иҗатташ дусларының да сүзләрен тыңлап, мин тыныч күңел белән җыелып чыгып киттем. Һәм Аллага шөкер, старт начар түгел дип әйтер идем. Җырлар инде әллә кайчаннан бар иде, алар җыелып ятты дисең базада дип. Ничә җыр менә әзерләнгән иде икән? Санап караганың бармы? Дөрестән дә артистка шыгыр алдыннан, сәхнәгә үзен күрсәтер алдыннан базасы булырга тиеш. Син дөрес юлдан баргансың димәк. Әгәр дә ничә җыр дип әйтеп, төгәл генә җырның саны юк, җырлар саны җитеп бетмәгәндә дә мин кабатлыйм да җырлыйм. Мен беренче җырлаганда бер төрле, икенче җырлаганда икенче төрлерәк интонация белән җырларга була. Ансы турында рәхәтләнеп әйтә алам. Мин нинди генә тавыш мөмкинлекләрен булуга карамастан, мин үз тавышым белән башкарырга тырышам. Тырышам түгел, башкарам. Бүгенге көндә нинди генә тавыш җирләгән булса да, тавыш җирләми инде. Тавышның авырган вакытлары булса да, менә ничек шулай итеп кабул иткән тамашачы бар минем, Аллага шөкер, бүгенге көндә. Әгәр дә мин җырлый алмасам да, мин сөйләр сүзләрем белән, шигырьләрем белән дә тутыра алам. Әгәр әлеге концерт программасын миңа әйткән кешеләр дә булды. Сиңа кирәк түгел, җырларга сиңа ул бирелмәгән бит дип, коллегалар арасыннан. Үзенең аның ни җыры юк, ни алып бармый ул, ни эше юк аның. Ну менә мине өйрәтә. Кем ул? Кемнәр? Бар коллегалар. Менә элеккеге коллегалар булып чыга инде. Аны исемләп әйтү кирәк түгел. Ул да начар бу. Алар зур артистлармы? Юк, зур артистлар түгел. Зур артистлар булса, мин бу сүзне монда әйтеп та утырмас идем. Үзе нәрсәдер ирешкән кеше булса, киңәш бирде кеше булса. Ләкин бу очракта да аның да миңа начар әйтеп әйтәсе килмидер, үз күз аллавы буенча әйтәдер ул аны. Ләкин аны тактичнырак итеп һәм дә вакытын белеп әйтергә кирәктер. Менә яңа син үз эшеңне туплап, менә хәзер менә мин беренче концертларым белән чыгам дигән мизгелдә кешегә менә балта белән суккан шикелле була, ул аның өчен көчле булырга кирәктер. Мин бу көчне шулай ук тамашачылардан барыбер да алам. Юк, алай түгел бит, алмас. Икенче төрле бит дип әйткән тамашачылар бар бүгенге көндә. Шулай коллегаларым бар, дусларым. Алмас, син җырлыйсың да, шигырь дә сөйлисең, алып та барасың. Менә бу эш өлкәдән дип әйтәсем килә, берсен сайлап алырга кирәк булса,
кайсысын сайлар идең? Сен хәзер әйтерсең инде, бөтенесе дә күңелемә якын, ләкин дә аның барыбер сиңа сайларга кирәк булса, син сайларга тиеш буласың. Алай дип әйтмим, өчесе дә күңелемә якын дип. Шигырь белән алып баруны һәм нәрсәләр сөйләүне айырасым килми. Сөйләү жанры һәм җыр дип әйтсәләр, мин сөйләүне әлбәттә сайлап алыр идем һәм шуның белән генә, әгәр дә минем сөйләгән генә концертымны тыңлап утыра торган тамашачы бар икән, мин әлбәттә мин аларны интектермичә җырда җырламаска мөмкинмен. Яратыгыз аларны. Матур булганда да. Ярат аны гамсез булганда да. Ярат аның матур күзләреннән шатлык яшы тулып торганда да. Ярат аны усал чагында да. Ярат аны назлы чагында да. Ярат аны юлда чагында да, бер өстәл артында, табында да. Ярат аны битен юганда да, чәчкәйләрен тарап торганда да. Ярат аны җирдә яз булганда, күз ачмаслык ачы буранда да. Ярат аны. Гомер сабаннары йөзләренә буразналар ярсалар да. Ярат аны чәченә шаллар кунып, тишкәйләре сирәкләнеп калсалар да. Синең сөйләгән шигырьләрең интернетта, Инстаграмда алар шактый. Алар бер-берсенә тамашачылар репостлар ясыйлар, күренә. Нәкъ син сөйләгән шигырьләр алар таныла да. Мин аны сизәм һәм менә бу шигырьләрне үзеңнең репертуарыңа ничек аласың икән? Ничек сайлыйсың? Принцибы бармы аның? Иң беренче чиратта аның турында әйтмичә мөмкин түгел. Татарстанның халык артисты Рәшит Абый Сабиров биргән китаплардан аның юлын карап һәм Аңгам Атнабаев иҗаты иң беренче чиратта. Атнабай җене кагылган дип әйтеп була мине. Һәм Аллага шөкер, миңа карап ул җен бик күпләргә кагылды. Сәхнә өлкәсендә дә, тамашачылар арасында да һәм шунысы шатландыра. Бик күп яшьләр арасында әйдә теге шигырың сөйләле, әйдә монсын сөйләле дип шигырьгә тартылуларын күрү үзе бер зур бәхет. Ничек сайлап алам? Шигырьне укыганда күңелем тула икән һәм кире сөйләгән вакытта мин тыгылып калып сөйли алмаслык дәрәҗәгә җитәм икән, бу минем шигырь. Һәм мин бу шигырьне үзем менә шу нәрсәдә тамакта төйер утырмаганчага кадәр сөйлим башта. Чөнки аны сөйләп булмый беренче иткән, чөнки шигырьнең эченә керәсең икән, шумасың икән. Әгәр син аны алай итеп кабул итә алмасаң, аны алай итеп җиткереп тә булмый торгандыр. Шул дәрәҗәгә җиткергәчтен генә тамашачыларга тәкъдим итәм. Әйдәле, үзең яраткан иң күңелгә якын булган бер шигыреңне безгә башкарып китәле. Мин кем булып туар идем икән? Тумаганда булсам, кеше булып. Бәлки бер кыш, шул кыш кунар тирәк, язгы ташкын, буран, я болыт. Йолдыз булмам, алар җирдән ерак. Бәлки яшен, ул бик куркыныч. Бәпкә үлән, анда шык тамчысы. Миңа калса булар бик тыныч. Бер сүз булып туар идем бәлки, моңа кадәр бер кем ишетмәгән. Телдән телгә күчеп йөри торган, шымсалмаслык җанны ишетмәгән. Бер җыр булып туар идем җиргә, йылый-йылый тыңлый торган булып. Йылый-йылый җырлый торган булып. Яшәр идем күңелләргә тулып. Табыннарда берсе башлаганда икенчесе дәвам итәрлек, кайгылардан арындырыр чара. Туңган күңелләргә үтәрлек. Яшәсеннәр мине яңгыратып биек тауның түбәсенә менеп. Кеше туа җиргә, җыр да туа. Кеше китә, ә җыр мәңгелек. Афәрин. Менә дөрестән дә күңелләргә үтеп керә. Бүгенге көндә Башкортстанда яшәп иҗат итүче Нурлан Ганиев исемле бик талантлы һәм дә мин аны Атнабай белән чагыштырам. Шундый үзәкләрне үзгеш сүзләр, шигырьләр яза ала торган шагыйрьләрнең берсе. Рәхмәт аңа. Үзеңнең репертуарыңа алам дигән шигырьне беренче булып кемнәр тыңлый? Кемнәргә син менә күңелеңне ачып бирәсең, сайлаттырасың дип әйтә инде. Дөрестән дә социаль челтәрләрдә туры эфирда бик күп утырам мин Инстаграмда. Анда турысын, дөресен, үзләренең уйлаган фикерләрен якын дустыңнан да дөресрәк итеп һәм бәреп әйтә торган үземнең кичке характерда кешеләр бар. Менә монысы кирәк түгел дигәннәре. Буламы менә сиңа ошаган, ләкин тамашачыга ошамаган һәм бу шигырьне алма дигән син алмаган чаклар булдымы? Менә мин ул яктан сабый бала шикелле инде, сабый балага алма дип әйтеп кара инде.
Киресенчә аласы килә башлый. Демәк, ул аның күңелендә инде тискәрерәк ой тудырган икән, демәк, ул аны задевать иткән. Демәк, ул аңа бераздан барып та җитәчәк. Икенче төрле юл белән. Һәм мин ул эшне эшләячәкмен. Шунысы бар. Шигырьләр белән күңелгә үтеп керәсең. Шулай гали клипларың белән дә күңелгә үтеп керәсең. Ике клибың бар. Нәкъ икенчесе турында сорыйсым килә. Аякларын югалткан, ләкин үзен югалтмаган Рөстәм Нәбиев турында. Гомумән аның белән клип төшерү теләге күптәннән бар идеме? Яисә бу кинәт кенә менә төшерәм дигәндә генә килеп чыккан идея идеме? Без төшерә башлагачтан килеп чыккан идея бу. Дөресен әйткәндә, уйламаган җирдән монда күрсәтергә кирәк бик көчле кешене, шәхес булсын дип уйладым. Һәм шул вакытта мәйтәм Рөстәм Нәбиев бар бит, мәйтәм Рөстәм Нәбиев. Аның Instagramдагы аккаунты аркылы гына таныш булган кеше, мин булай сөйләшеп аралашкан кешем түгел. Кинәт кенә кирдем дә яздым директта аңа. Яздым, җавап юк. Җавап булмады. Икенче көнне минем съемка. Иртән иртүк киттек, без төшерә башладык. Төшердек беренче өлешне һәм шәй эчәргә тукталгачтан интернет эшли башлады да Рөстәмнән хәбәр килә. Мин риза дигән. Артык бер сүз дә юк. Мин риза. Миңа шушы ике сүз җитте. Мәйтәм җегетләр җыендык. Иртәгә барабыз Башкортстанга. Барысын бергә җыйдым, группаны, төшерә группасын алып киттем. Без 1000 километр йөреп кайттык. Бардык шундый матур рәхәт итеп. Һәм дә үзенең сабырлыгы белән, кешеләргә булган мөнәсәбәте белән мине таң калдырган үрнәк алардай кеше Рөстәм. Аның гаиләсе, аның хатын, аның баласы кичкенә генә бала булуына карамастан ничек итеп тартылу һәм аның ул тәрбиядәндер инде, ул каннандыр инде күрәсең. Һәм сакланып кайттык. Рәхәт итеп. Шундый ул якын табигатьләренә бигрәк тә Рөстәмгә. Рөстәм безнең заманның каһарманы. Дигән тавышкан Кошылар кача камышка Түзә йөрәк түзә икән Эше тулы сагышка Алмаз, концертлар белән йөрисең. Instagramда инде прямой эфирлар үткәрәсең. Тамашачың шактый. Үзеңне популяр итеп хис итә башладыңмы? Таныйлармы? Танулар бар. Соңгараларда бигрәк тә күбрәк телевидениедә күренә башлагангадыр бәлки, һәм дөрестән дә шигырьләрнең дә үз роле бар. Чөнки клипларга караганда минем шигырьләрнең караулары, просмотрлары күбрәк интернетта. Ул мине шатландыра, куандыра гына. Отзывлар бик күп, шунда әйтеп үтәргә кирәк, миңа зур-зур, озын-озын хатлар язалар бүгенге көндә. Мин аларны чыгармыйм, мин аларны сторисларга куймыйм мин аларны. Ул миңа шәхсән язылган әйберләр. Анда нигә юк, анда бөтенесе бар. Урамда да килеп, син бит әле бу дип эндәшкән кешеләр бар. Менә Instagramларга язалар дисең, комментарийлар калдыралар дисең. Гел менә яхшы позитив комментарийлармы, яисә негатив комментарийлар да алырга туры киләме? Булгалыймы икән? Бар вампирлардан гына дип әйтәм мин аларны. Энергетический вампирлар, аларның берни белән дә аңлатылмаган комментарийлары, алар башка җырчыларда бик күп булый бит. Алар аны саклап тоталар. Мин аны әле урап узарга күнекмәдем, мин аны битерәм. Битереп куям мин аны. Һәм мин ул кешене гомумән үземнең аккаунттан алам. Йөрмәсен ул анда. Йөрмәсен минем канны чип. 17 февраль филармония концертлар залында синең сольный концертың булачак. Билетлар сатыламы? Анда ситуация ничек икән? Әзерлекләр ничек? Гомумән каушатамы, дулкынландырамы? Аңа кадәр бигрәк минем әле үземнең туган ягымда буласым бар, февраль башында Актаныш Мөслим Азнакай. Аларын ныграк борчылдырадыр сеңне әйткәндән дә үземнең туган як. Минем тысыманың фикерле торган, минем менталитеттагы кешеләр бер яклап караганда яхшы да, инде икенче яклап борчылдыра, күбрәк каушата Казан концертына караганда дип йөри идем. Кичә генә филармониядә концерт карарга бардым. Һәм борчылуым артып китте, дөресен генә әйткәндә. Билетлар сатылу турында мин уйласам да, минем өчен борчылучылар күбрәк бүгенге көндә. Миңа бит акча эшләү максаты түгел, иң беренче чиратта. Аның чыгымнары да күп инде әлбәттә, шу чыгымнарны каплый алсаң. Һәм миңа мәҗбүри китерелгән кеше тамашачы кирәк түгел бүгенге көндә. Аны аптырыйлар, миннән көләләр дә инде Әлмәттә менә концерт сөйләшергә бардым. Син буында интерга киләсеңдер бит, билетларны распространять итәргә ди инде мәйтәм юк. Син кассага ышанасың шулай. Мәйтәм, дурак мısың син диләр миңа. Мәйтәм, нәрсәгә мәйтәм,
яраткан, белгән һәм күрәсе килгән кеше килсен, бәйтәм мин шуларга рәхәтләнеп үземнең чыгышымны күрсәтәм. 600 кешелек залда 200 кеше утырса да, әле мен аны әйтүем буенча инде һәрвакыт шулай дип әйтеп килдем. Почти бер кем белмәгән Алмаз Мирзаянов концертына 200 кеше килеп утыра икән, үзе теләп. Бу бик зур күрсәткеч дигән сүз минем өчен. Мин аны шулай кабул итәм. Авылларда ничегрәк ситуация? Мин синең сторисларыңа, видеоларыңны карыйм. Анда шактый тулы залларда булгалый. Күбесенчә тулы заллар, бит. Шунсы куандырды, шатландырды. Иң беренче концертымда ук минем 160 кеше килгән Мамадыш районының Түбән Яка авылында. Алардан шундый бик көчле старт булды. Мин белмим нәрсә эшләре икән, мин әгәр дә беренче концертында 30 кеше килгән булса, минем күңелем төшкән булыр иде бәлкем. Икенче концерт көнендә 45 кеше булды. Аннан 70, 80, 30, 35 шулай да булган вакытлар булды. Бүгенге көндә минем төркемемдә шулай ук шул хәтлек талантлы егетләр Дина Закирова, баралган вакытларында бара инде, аның эше көчле бүгенге көндә. Илфир Искәндәр бик талантлы гармончы, бик талантлы җырчы. Или Зөлфирә Шайдуллина, ул бигрәк тә искиткеч моңлы матур тавышлы. Шулай әле бик күп невидимый фронт, күренмәгән фронт диләр, тавыш операторы, ул ут кую остасы, ул рульдә дә алып кайта алып. Алар барысы да шушы концерт белән янып көйеп торган кешеләр. Әйдә миңа менә моң хәтлек акча бир дип торган бер кем дә юк. Әлбәттә мин моны аңлыйм һәм мин аларга бик рәхмәтле бүгенге көндә. Ул бик зур көчне. Менә бөтенесе бергә тамашачылары да, коллегалар да иҗатташларның киңәшләре белән киңәш кенә түгел, ярдәм ягыннан Рифат Зариповны аны әйтмичә мөмкин түгел. Рифат Зариповның туганнары, хәтта аның бөтен төркеме минем беренче 7 концерт вакытында Рифат миңа әйтте: "Менә сиңа автобус, менә сиңа аппаратура, менә сиңа төркемдәге җегетләр, кызлар, рәхәтләнеп бер тин акчасыз бар, эшлә" дигән кешеләрнең берсе Рифат. Һәм аңа мин бик рәхмәтле. Алсу Азат Фазлыевларга да рәхмәтле. Аларның да ярдәме. Гомумән ярдәме булган кешеләр бик күп. Алардан башка бәлкем барып та чыкмас. Быелгы концерт программа турында да сөйләп кит әле. Нинди үзенчәлекләре бар? Нәрсә белән анда шаккатырасың икән тамашачыларны? Ни өчен синең тамашачыларың әлеге концертны күрергә тиешләр? Иң беренче чиратта ичмасам дип әйтәм. Ой. Кулларыгызны булгагыз, куллар, сез кая, мин сезне ишетмим. Тавыш бирегез, киттек. Менә бу җырның кулчаба торган өлеше һәм менә шуның ише сүзләрне, акыруларны, кычкыруларны ишетәселәре килмәгән концертны күрәселәре килсә, килсеннәр дип әйтәм инде. Яры җинем сөймим мин анда кычкырганнарны, мәҗбүри кешеләрне, куллар булгатканнар, нәрсәдер эшләгәннәрне чабасы килә икән, кулны чапсын, ник аны интектергән, ник кычкыртырга. Ну, ара тирәгенә бар инде беренче моментлары, ләкин ансы да обоснованный дип әйтәм бүгенге көндә. Мин үземне алардан калганнардан яхшырак итеп әйтүем түгел, кешенең тамаша залына килгәчтен тәртипле итеп матур концерт карыйсы киләдер дип уйлыйм мин. Алдындагы кешенең турып басып, биюен карага дип килергә түгелдер. Андыйлар артистлар да бар, андый концертларда булырга тиеш. Ансында нәкъ менә бөтен дөньяны онытып, рәхәтләнеп, отрываться итәргә, ял итәргә барырга кирәктер. Минем концертка килгәндә бераз гына уйланып, бераз гына башка мөхиткә, башка дөньяга чумып, күбрәк ностальгия элеккеге. Аларның өлкәнрәкләрнең яшь чагы, минем балачак һәм шуларның барысын бергә әйләнеп алып кайтып, менә шуларның концерт беткәннән соң карале, шулай бит диярлек әйберсе булсын, тәмле концерт булсын дөрес. Нинди районнарда булып өлгердең һәм кайсы районнарда синең инде әле планлаштырган графигыңда концертлар бар? Минем иң беренче районнар: Саба районы, Апас, Балташ, Арча, Этне, РТС-та булдык концертлар белән. 200-дән дә тамашачы булмады, шулай ук безнең кассага һәм дә үзләре теләп килгән кешеләр мәҗбүри распространение итмәдек. Бик матур сүз булмаса да әйтәм инде. Барысы да үз теләкләре белән килгән тамашачылар. Икенче, хәтта 3нче тапкыр килгән тамашачылар да бар. У 40 концерт эчендә 3нче тапкыр караган кешеләр бар. Бүгенге көндә Арчада 2нче концертны сорыйлар, Сабада шулай икенче, Апасында сорыйлар, әле менә бүгенгә бик күп язылар. Мартмы, апрель айында миңа бик күпләр иҗатташларым әйтүләренә карамастан, кирәкми беренче сезонда кабатлап концерт куярга дигән сүзне, мин Арчада безнең була 21 мартта ала бирсә, калганнарын мин билгеләрмен, мин анда барам. Шакырга ничек бармыйсың. Февраль, март айларында, апрель айларында Татарстанның
Бүтін районнары, шәһәрләре буйлап безнең тур булачак Алла бирсә. Авылларда да булачак шулай. Бик шакырган, бик барасы килгән авыллар бар. Менә Дебязда, ягъни мәсәлән. Дөньяны яратып, туган дип җан атып, гомер ул бик кыска, онытмый, ярларны елатмый, иркәләп юатып, дусларны дөньяны яратып. Синең артан күзәтәм, күрәм, шабасың, тырмашасың, тырышасың, шәхси тормышка вакыт кала микән? Кала, теләгең булган бөтен әйбергә вакыт табырга була. Алайса болай, сөйгән ярың бармы? Бар микән инде ул? Бар да кебек. Миңа сорау белән җавап бирәсең. Дөресен әйтимме, дустым, сер булып калсын әле бүгенге көндә. Бик зур сүз ул. Сөйгән ярың дигән сүз аның турында минем моңа кадәр булган вакытта әйткәнем дә булды, ләкин әйтмәскә кирәк икән. Әллә нәрсә генә шунда бүтән төрле күстиюм икән инде ул, бүтән төрле мин теләмәгән шәрәк рәвештә килеп чыга, бәлки мин үзем дә гаепледер инде. Алмаз, гомумән гаилә корырга әзермесең син? Әзердер инде. Әзер кирәк. Дусларымның гаиләләрендәге балалар туу мизгилләре быел бигрәк тә бу безнең 2019 дуңгыз елы бик үрчемле. Минем туганнарым, дусларым арасында да шул хәтлек бик күп бәбиләр көтелә. Мәйтәм, аларның кайберсердән бит инде 3нче баласы туа минем яшьтәшләремнең. Минем әле өйләнүдән бигрәк иң беренче чиратта балалар күрәсе үземнең балалар нинди булырлар икән дип аларга тәрбия бирәсе килә, аларны күреп үземнең сөйгән ярым белән, тиңярым белән шушы балаларның шатлыкларын күреп яшисе килә алдагы көннәрдә дә. Вакыты белән үзе барысында булачак Алла бирсә. Ә менә кызлар сынга арада бөтенесе дип әйтә алмыйм, ләкин инде барыбер күбесенчә матди якка да игътибар итәләр. Гаиләне алып барырга ул бит инде җиңел генә әйбер түгел. Керемнәр бармы? Керемнәр җитәрлекме? Яисә керемнәргә караганда чыгымнар күбрәкме менә хәзерге мизгелдә? Янсын дөрес әйттең. Керемнәр чыгымнарны каплый алырлык. Бәлки мин чыгымнарны нәкъ менә шулай куллана торганмындыр. Чыгымнар бик күп. Бирәк тә сәхнә өлкәсенә килгәндә төрле яклап концертларны оештырам гына дигәндә дә бардым да концертны куеп кайттым түгел, андагы барысына да түләргә кирәк. Юлдан башлап алып, исенең ишек төбендә билет йөртеп торган апага хәттик барыбер да акча бирергә кирәк бит бүгенге көндә. Кызлар матди якка карыйлар әлбәттә. Ләкин берсенең дә килеп, синең машинаң бармы, синең квартираң бармы дип сораганнар юк, чөнки алар анда да беләләр бар икәнен. Димәк, инде синең сөйгән ярыңны үзеңнең фатирыңа һәм инде үзеңнең машинаңа утыртып алып кайтырга мөмкинлегең бар. Бар, әгәр дә ул шушы квартира белән машинаның кредиты белән ипотекасын түләшергә риза булса. Кеше булса. Юк, мин аны акча соравым түгел. Булай әйтәм инде. Туфан абыйның рыбагыйларыннан шундый бик матур куплет бар. Эх, җанашым, белмәгәнмен пычагымда. Мискин мукыт булганмын бит шул чагында. Күмер төште. Әйдә, шашлык кыздыр дидең. Мин бәрәңге пешергәнмен учагында дигән. Шундый сүзләр бар. Бәлки үзендә дә бар гаип заманында. Димәк, инде хәзер киягә чыккан кызларга бераз генә теге көнләшеп дип әйтикме соң инде? Шул түгел, бераз. Эх дигән әйбер бар. Бар. Синең өчен бер рубрика Алмазга килен эзлибез дип атала. Монда барлыгы 11 сыйфат, кызларга хас сыйфат. Син аларны әкрен генә ачып барасың, укыйсың, күрсәтәсең. Аннарысын инде барысында ачкач 5-не, әйдә 5 сыйфатны үзеңә сайлап алырга кирәк булачак. Сиңа ошаган сыйфатны. Әйе, шундый булсын дип. Әйе, синең теләгән кызың. Әле 5-сен сайлап алабыз да, шул 5-се булсын. Ярар. Әйдә, карый, ничек телисең? Ну, барысын да ачырга кирәк. Фатирлы кыз. Фатирлы кыз кирәк. Мин ник үзенә булсын фатир булсын. Монда әлегә комментировать итәргә кирәк түгел, бары тик ачасың. Аннарысын инде барысын да ачып бетергәч, үзеңә сайлап каласың. Фатирлы кыз булды. Шуруповерт белән перфораторны аера торган. Укып чыгабыз барысында. Баш мин ашамый торган. Күрсәтсәң дә була безнең тамашачыларга. Аннарысын тәмле пешерә торган. Сәяхәт итәргә ярата торган.
футбол карага ярата торган. Тада. Массаж ясый белә торган. Монда приоритет Хисле, әлбәттә, монсыз булмый. Һәм бер кайчан да башы авыртмый торган. Моны бит ике төрле итеп уйларга була. Монда бит юк аның Монда комментарий терәк пока әлегә алып куйсам була, аннан соң сайларсың. сының урыны шушында. Так. Дуслар белән балык тотырга җибәрә торган. Аңга Матнабаев шигырьләрен ярата торган. Так. Кайсыларын сайлыйбыз? Монда 11 сыйфат, кызларга хас сыйфат. Әйдә. Һәм ни өчен аларны син сайладың? Ул карага яратсын ул, мин өйдә булмаганда. Мин яратмыймыш. Алып куябыз аны. Калды. Шурупай Ничектер минем аның турында кайгырга вакытым юк. калдырдык. Нинеләрне калдырдык? Әйдә күрсәтик. Укыйк. Сәяхәт итәргә ярата торган. Беренчедә мин үзем әйдә бай. Менә шу 5-сен калдырабыз. Бер кайчан да башы авыртмый торган. Авыртмасын, бер җирдә авыртмасын, ширләмәсен, сәламәт кирәк. Сәламәт балалар тудырга тиеш бит инде ул һәм дә гомумән тагымы кирәк. Тигез матур картлыкларны бергә каршы алырга кирәк. Массаж ясый белә торган, бик яратам. Үзем массаж ярата торган да булырга тиеш. Син ясарга да яратасың массаж. Яратам массаж ясарга һәм мин прям чувствую. Тәмле пешерә торган. Һәм иң беренче чиратта мин әйтер идем, кунакчыл булсын. Килгән кунагының бер алдына төшсен, бер артына төшсен. Яратам уланы, яратмыйм. Минем янга килгән кеше булса бигрәк тә. Мин шул ук вакытта аның минем якыннарыма булган хөрмәтен күреп, үземнең дә аның якыннарында шулай хөрмәт итәчәкмен дип әйтәм. Мин бик кунаклар яратам үзем. Безнең калдырабыз һәм юмор хисле. Әлбәттә, юмор хисле. Артык юмор хисле булмасын. Мин сәхнәдә күбесенчә юмор сөйләп йөри торган кеше буларак, тормышта алай бик ха-ха түгел. Ләкин мин ачылам бары тик шундый кешеләр белән. Һәм дә соңгысы сәяхәт итәргә ярата торган. Сәяхәт итәргә ярата торган. Бергәләп сәяхәт итәрлек булсын. Һәм бик ашыны китергәндә берәр кая барып сәяхәт итеп кайтсын. Достар, менә шул нотада без бу әлеге рубриканы тәмамлыйбыз. Кызлар, әлеге сыйфатлар сезгә туры килә икән, сез әлеге сыйфатларга ия икән, Алмаз Мирзаяновка язырга мөмкин, Инстаграмга, директка һәм инде номерыңны әйтеп кит әле. Нәрсәне? Телефон номеры. 8917 239 09. Рәхмәт бик зур. Тәмам. Инде хәзер безнең тамашачыларга үзеңнең теләкләреңне җиткерергә мөмкин. Хөрмәтле тамашачылар. Нәрсә дип әйтим инде? Дустым, сиңа да иң беренче чиратта сиңа рәхмәт. Шундый матур әңгәмә өчен, сораулар әзерләп килгән өчен, гомумән әйткәндә, чын күңелдән аралашканың өчен. Шулай Татмус ТВ каналына бик зур рәхмәт һәм әлеге матур каналны караучылар да һичшиксез эчкерсез кешеләрдер һәм җырга моңга гашыйк кешеләр. Сезгә нәрсә телим, үз хыялларыгызны чынга ашырып яшәгез, иртәгә калдырмыйча, хыялга бер генә адым булса да атласагыз, ул дөрестән дә шулай бит. Иң бик урынны күз алына китермичә, ичмасам бер адымны гына булса да атлап куйсаң, икенче көнгә икенче адым үзеннән үзе килеп чыга. Бер 4-5 адымнан соң үзеннән үзе атлап китә. Һәм үзегездә генә түгел, үзегезнең якыннарыгызда шушы хыялларны чынга ашырырга ярдәм бирсәгез иде. Ләкин мин менә бәлкем дөрестә аңлап бетермимдер. Бала чактан ук кешеләрне ниндидер үрләргә омтылдыру. Кеше бала чагында күреп калырга тиештер. Бала чакның иң матур мизгелләрен рәхәтләнеп уйнарда уйнау, рәхәтләнеп бу дөньяны күрү. Һәм мине куаламадылар. Мине моны эшләтеген дигән сүзләрдә минем әтиәннәр тарафыннан булмады. Мин ничектер мөстәкыйльлекне дә нәкъ менә алардан күреп үстем. Шигырь юллары инде. Сандугачны кем өйрәткән җырларга? Кемнәр сипкән чәчәкләрне болыннарга? Синхар өчен ат буласын белгертмәгез, болыннарда уйнаклаган кылыннарга. Һәр нәрсәнең үз вакыты һәм һәр нәрсәнең үз рәхәтлеге. Кайдыр чабып, ашыгып,
бу әйләнә тирәдә булган моторлыкны, рәхәтлекне күрмичә калмагыз. Концертларда күрешергә насыйп булсын. Үзегезне саклагыз. Дуслар, шулай дип Дебияз авылында орнашкан каскад комплексында рәхәтләнеп инде без тау чаңгыларында шудык. Алмаз Мирзаянов белән рәхәтләнеп аралаштык, үзебезчә аралаштык дип әйтәсем килә. Күңелле әңгәмә, күңелле итеп вакытны үткәрдек. Шулаймы, Алмаз? О, бигрәк рәхәт булды. Дөрестән дә менә уйлап торам, тау шу, нәкъ менә шушы тау чаңгылары белән шу эстрададан атлаган шикелле. Тормыш юлынан атлаган шикелле. Тигез генә җирләрдә бар, аннан гына барсаң, төшеп җитәсең инде. Күңелсез. Менә бераз гына кызыклырак әйберләр, ичке тоемлауларны үзгәртәсең килсә, сикертмәле җирләреннән үтәсең, шулай бит. Җыгылган җирләрдә була. Мин тормышта үзем җиңелергә бик яратмый торган кеше. Нәкъ менә шушында җиңелгәннән соң шушы ичке кичерешләрне мин үтә алдым. Һәм бу миңа бик күп көч бирә, ярдәм итә. Һәм иң мөһиме, тормыш юлында да, эстрадада да, янәшәңдә атлаган кешеләрдән дә бик күп нәрсә тора. Күңелле булуы да, җайлы баруы да. Бүгенге көндә таудашуы синең белән булганга күрә миңа бик ошады, бик зур рәхмәт сиңа. Үзеңә бик зур рәхмәт. Сиңа бары тик инде иҗат юлында уңышлар телибез. Шәхси тормышыңда да шулай уңышлар телибез. Сәламәт бул. Килгәнең өчен бик зур рәхмәт. Сау булашабыз. Рәхмәт бик зур. Киләсе очрашуларга кадәр сау булыгыз. Пока-пока. Бүгенге менә шулар. Февраль ае барыгызга да күңелле хәбәрләр генә алып килсен дигән теләктә мин, Айгөл Рәхимова, сезнең белән сафлашам. Пока!